Жираф җыры. Жираф җырын тәпейли торган һәм мүкәйли башлаган балалар өчен җырларга мөмкин. Уен формасындагы массаж баланың сенсорик үсешен тәэмин итә, әни һәм бала арасындагы мөнәсәбәтләрне ныгыта, моториканы үстерә. Әлеге җыр аша сабый тән әгъзалары белән таныша ала. Хәзер мин сезгә җырның күнегүләрен күрсәтәм. Әлеге җырда безгә кунакка жираф, фил, песи һәм зебра килә. Жирафның бөтен җирендә таплары. Маңгайда, кылакта, борында, муенда, терсәкләрдә һәм корсакта, бармак очларында. Жирафның бөтен җирендә таплары. Жирафның бөтен җирендә